Хәерле көн дуслар. Бүген без сезнең белән Әнвәр Нургалиев репертурында булган Рөстәм Гыйззатуллин иҗат иткән Яшьлегемә кайтам дип исемләнгән җырны гитарада уйнарга өйрәнербез. Яздырылган җырны сылтанма буенча күчеп карый аласыз. Җырның сүзләре, аккордлары тасвирлауда булыр. Аккордларның алыну һәм уйналу тәртибе аста язылып барыр. Җыр башлана ем аккордыннан. Аккордларны карадык. Хәзер әйдәгез, уң кулның уйналышын карап үтик. Шушының белән безнең видеодәрес тәмам. Әгәр дә ул сезгә файдалы һәм кызыклы булса, бармакны өскә күтәрергә онытмагыз, каналга язылыгыз, булган сорауларыгызны, тәкъдимнәрегезне язып калдырыгыз. Һәммәгезгә дә яхшы кәефләр теләп калам. Исән булыгыз.